Мария Мусыгина район социаль үзәгеннән чакыру алганнан соң бирегә гариза тутырырга килгән, аның ире өлешчә мобилизациягә эләккән. Мобилизацияләнүче ир-егетләрнең гаиләләреннән һәр балага бер тапкыр 20 000 сум акча түләнәчәк. Я вчера записалась, пришла подавать. У вас сколько деток? Двое. Один совершеннолетний уже, а другому 10 лет, учится в 4 классе. Әлеге түләүләр Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты карары нигезендә мобилизациягә эләккән һәр ир-егетнең 18 яшы тулмаган баласына каралган. Без социаль яклау бүлеге аша мобилизацияга буенча чакырган ир-егетләрнең балаларына 20 000 сум акча алу өчен гаризалар кабул итәбез. Һәр әнинең бу көннәрдә безгә мөрәҗәгать итүе сорала. Тиешле акчаны алу өчен район социаль яклау идарәсенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үзегез белән паспорт, балагызның туу турында таныклыгын, акча күчерү өчен исәп-хисап счетларын алыгыз дип искәртә социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре. Туу таныклыгында әтисе дигән урында мобилизацияләнгән ирнең исеме торырга тиеш. Хәрби комиссариаттан бернинди белешмә дә кирәкми. Зәйдән мобилизацияләнүчеләрнең хатыннары бу акчаларны алу өчен гариза тутыра башладылар. Гаризалар 10 көн эчендә каралачак. Бу уңайдан Зәй социаль яклау бүлеге эш режимын озынайтты. 19-20-21 октябрь көннәрендә бүлек кичке сәгать 8-гә кадәр кабул итәчәк. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.